Тирә-якта бар да зарланыша, бар да сүгә кемме булса да. Ә мин дәшмим, әммә елмаямын, күңелләрем бик нык тулса да. Кемдер гаеп эзли күршесеннән, кем хатыннан, ата-анадан. Кортлар йорты, кемдер тәрәзәдә хәбәр көтә газиз баладан. Уйлап кара, кемдә икән гаеп? Атадамы, әллә балада? Гаеп эзләп гомер уздырмыйкчы, кылган кулың кебек далада. Булмый әле әнә берәү сыман, әй үпкәләп ташка юлдагы, тибә ярсып, аннан гаеп табып, әрнеп үрсәләнә ул тагы. Бу тормышның төрле чагы була. Эссе була кайчак, суыкта. Өскә ишеләдер кайгы сагыш, җибәреп шул булмый, куып та. Кем гаепле? Кемгә үпкәләргә? Тарихкамы? Илгә? Халыкка? Эзләп кара, бәлки таба алырсың. Бик күп кырлы була хаклык та. Минем уңышсызлык, минем гаеп. Минекедер минем ялгыш та. Шушы җирдә биргән тормыш өчен рәхмәтлемен. Насыйп язмышка.